Халкыбызның зур рухи мирасын саклаган мәчет мәдрәсәләр тарихын Татарстанда инде узган гасырның 90-нчы елларыннан бирле өйрәнәләр. Ә менә төбәкләрдә исә бу эшкә Бөтендөнья татар конгрессы уздырган төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумыннан соңына тотындылар. Беренчеләрдән булып бу эшкә аталы улы журналистлар Ирек һәм Данияр Сәйфиевләр алынды. Самара өлкәсенең бөтен татар авылларына әйләндек. Бөтенесен әйләндек. Фотографиялар ясадым алай, мин текстын яздым. Төбәкнең танылган журналисты өлкәнең Габделҗаппар Кандалый премиясе лауреаты Ирек Сәйфиев улы Данияр белән берничә ел дәвамында Самара, Тольятти, Сызрань, Новокуйбышев шәһәрләрендәге һәм өлкәнең 18 районындагы мәчетләрнең тарихын өйрәнеп, төсле рәсемнәр белән затлы китап чыгару бәхетенә ирештеләр. Ульян шәһәрендә яшәүче, төбәк тарихы буенча берничә китап чыгарган Мөнир Рамазанов исә узган ел Ульян өлкәсендәге мәчетләр турында үзенең чираттагы китабын чыгарды. Китапны языр алдыннан миңа Аллаһ Тәгалә бер китап күрсәтте. Ул китапның исеме «Мечети Российской империи» дип язылган. Ул инде революция кадәрге мәчетләр, фотографиялар миңа ошап калды, тарихлар язган. 100 ел үткән, 150 ел үткән, халык шуны укыда искә төшерә белә. Мәдәм шундый истәлек итеп бер Ульян өлкәсенең мәчетләре турында китап язарга уйламаган. 500 дәнәдә дөнья күргән әлеге китап Ульян өлкәсенең Диния назарәте аша авыл районнарына һәм китапханәләргә таратылды. Самара шәһәренең үзәк мәчете имамы Иршат Сафин Идел буе төбәкләрендә күпләргә таныш исем. Моңа кадәр ул үзенең авылдашы Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер иткән Хабибулла Ишан Хансияров турында 2005 елны татарча һәм 2015 елны рус телендә китаплар бастырып чыгарды. Ишан турында ул моңа кадәр күрелмәгән тарихи документларны эзләп тапты. Ишан хәзрәтнең үзе язган, үзенең язулары фәлән, иҗатлары юк иде, иҗат мирасыннан бер нәрсә хәбәребез юк иде. Шул үзенең комментарийлары, шәрехләре кулласында йөргән, әйтик, табабат белән, медицина белән шөгыльләнүнең әсас китабы табылды, үтән китап табылды. Фотографиялар, кызыклы фотография, берничә фотографиялар табылды. Агымдагы елның август айында аның тагын бер китабы дөнья күрде. Бу юлы ул үзе яшәгән Самара шәһәрендә хезмәт иткән дин әһелләре турында татарча Самара муллалары исемле китабын нәшер итте. Китапта Самара Куйбышев мөселманнарының 19 гасыр уртасыннан 20 гасыр ахырына кадәр дини, иҗтимагый тормышында әйдәп барган дин әһелләре, шәһәрдә булган 3 мәхәлләнең актив диндарлары һәм төп иганәчеләре турында тулы мәгълүмат бирә. Туган як, яшәгән урын тарихы турында язу күптәнге хыялым иде ди китап авторы. Галимнәребез кешенең 3 ватаны, 3 туган ягы була ди. Берсе туган ягы, берсе яшәгән ягы, берсе эшләгән җире. Шул 3 җирдә туган ил була ала. 200 елга якын вакытны һәм шул чорда яшәгән 40-тан артык кешенең тормыш юлын үз эченә алган. Бу китапка кереш сүзендә танылган галим, тарих фәннәре доктор Дамир Исхаков бу басманы фәнни фундаменталь хезмәт һәм Россия мөселманнары тормышын өйрәнүдә зур мәгънәгә ия булачак дип атый. Китапка шул чорларда Самара губернасына кергән. Бүген Ульян өлкәсендәге авыл муллалары турында да шактый гына кызыклы язмалар кергән. Ульяновск һәм Самара өлкәләреннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.